Хөрмәтле тамашачылар, кунакханә безгә рәхим итегез. Студиябездә кунакта Татарстан китап нәшрияты директоры Илдар Сәгъдәтшин. Хәерле көн, исәнмесез. Исәнмесез. Илдар әфәнде, быел зур вакыйга, зур шатлык. Булда булса китап нәшрияты үзенең 100 еллык юбилеен билгеләп уза. Һәм шул уңайдан нинди дә булса чаралар үткәреләчәкме? Үткәрелә торган чаралар алар ел башыннан инде башланды. Безнең максат быел шушы 100 еллык уңаеннан республикабызның бүтән районнарын кулачлап алу, һәр районда китап бәйрәме үткәрү. Инде менә бүгенге көндә яртысыннан күбесен үттек инде. Безнең районга килә җибәрәбез без шундый бер китап бәйрәме десанты дип әйтергә була инде. Язучыларны, китап авторларын, китап сатучыларны һәм шунда халык белән очрашу, автограф сессияләр була инде, һәм үз бәясеннән, үз кыйммәтеннән китап сатып алу мөмкинлеге. Призлар, андагы викториналар, анда халык катнаша, шундый кичкенә генә булса да бәйрәмнәр, алар һәр районда быел үткәреп бетерәбез. Инде йомгаклау церемониясе дип әйтергә була инде. Ел азагында, инде Казанда, ноябрь аенда дип торабыз. Тинчурин театрында зур гына зурлап, инде Казанда китап бәйрәмен шушы йомгаклап үткәрү планлаштырыла. Моннан 15-20 еллар элек менә китап экспедициясе дигән әйбер эшләйде. Махсус шушындый хезмәт бар иде нәшриятта. Китапны укучыга алып барып тәкъдим итәләр. Бу традиция бүген дә исәндер дип беләм. Менә без инде 5 ел дәвамында районнарга чыгабыз. Беренче елны менә 5 ел элек без 17 районны кулачлый алдык. Аннан арта барды да, инде менә быел 100 еллыкка килгәндә бөтен республиканы кулачлап алырга тырышабыз. Моннан тыш әле чит төбәкләргә дә йөрибез. Төрле күргәзмәләрдә дә катнашабыз. Ул да булса, менә мәсәлән, ел сайын елга 2 тапкыр Мәскәү күргәзмәсендә катнашып, анда Мәскәүдә, Мәскәү өлкәсендә яшәүче татарларыбызга китаплар белән таныштырабыз, аларга илтәбез, аларга сатып алу мөмкинлеге ачабыз шулай. Чит илләргә дә чыгасыз бит әле. Сез менә күргәзмәләргә чит илдә яшәүче милләттәшләребез актив йөриме? Алар күп очракта хәтта безгә килегез әле дип бездән шундый күргәзмә оештырыла. Безнең татар китапларында шушы күргәзмәләрдә күрсәтегез әле дип безгә мөрәҗәгать итәләр. Без шул исәптән Германиядә, Белоруссиядә күргәзмәләрдә, Азәрбайҗанда, Төркмәнстанда, Ашхабадта менә шундый сораулар буенча барып катнаштык. Тамашачы өчен бит инде төрле формат кулланыла. Менә аудио китаплар турында сөйләшкәнебез дә бар иде. Минем аңлавымча, аның хәзер кулашы тагын да киңәйде бугай. Ниндирәк авторларны җәлеп итәчәксез? Авторлар без башлаган вакытта, узган елны бу проектка тотындык. Инде 162 сәгать узган елны гына аудио китаплар шушы 162 сәгать күләмендә яздырганык. Быел 580 сәгать күләмендә язу планлаштырылды. Һәм ел азагына кадәр шушы аудио китаплар бөтенесе дә безнең tatkniga.ru порталында эленәчәк. Аларны бушлай тыңлап һәм бушлай күчереп алу мөмкинлеге дә бар. Авторларга килгәндә, без башлаган вакытта күбрәк классикларга игътибар бирдек. Ул да булса Тукаебыз һәм Муса Җәлилдән башланган эш. Хәзер инде бу эш тагын да алга таба бара. Инде һәр кемнәрне яздырасыз, нинди авторларны яздырасыз дигән сорауга, кайсыларын яздырмаганнарны әйтүе җайлырактыр да бәлкем, чөнки безнең анда шушы кадәр күләмдә, зур күләмдә тупланган аудио китапларда нәрсә генә юк инде бүгенге көндә. Анда классиклардан алып, инде бүгенге көн язучыларга да вакыт килеп җитә. Безнең редакция хезмәткәрләре тарафыннан да әлеге аудио китаплар инде бик яратылып тыңлана. Үзегез шушы оешманы 5 елга якын җитәклисез. Ниндидер нәтиҗәләр чыгара аласызмы? Нәрсәләр үзгәртә алдыгыз? Дөресен әйтергә кирәк, монда минем ниндидер өлеш бик зур дип әйтмәсем, чөнки бу безнең нәшриятыбызның элек-электән килгән традициялар, электән килгән җитәкчелек шушы традицияларны саклап, бүгенге көнгә җиткерү, бу аларның да өлеше зур. Инде шушы традицияларга килгәндә бездә инде алар бүгенге көнгә яши. Шул исәптән, мәсәлән, нәшриятыбызда бер традиция буларак күренекле шагыйрьләр, язучылар эшләп килүе бүгенге көнгә үзебезнең әдәби мирасыбызны бүген дә чыгару мөмкинлеге булу. Шул исәптән 100 еллык уңаеннан безнең быел
шуны әйтәсе килә, менә идегә ике телдә чыгачак, ике аерым китап булып, Кулгалинең кыssa Юсуф чыгачак. Бу инде күркәм, матур китап, бүләк итәрлек китап буларак. Шулай ук безгә менә әдәби мирас итеп сакланган күп кенә язучыларыбызның быел безнең яңалыкларны карап, безнең социаль челтәрләрдә игътибар итеп барыгыз. Менә анда күп кенә сюрпризлар көтә. Менә Татарстан турында инглиз телендә басылган китапларны мин чит илдән килгән кунакларга биреп җибәрәм. Алар анда барып, мәсәлән, гарәпләр шунда үзләре укып Татарстанга гашыйк булган, менә шундый очраклар да бар. Чынлап та менә күргәзмәләрдә катнашкан вакытта еш кына Казанда булган, чит илдә яшәгән, әле ул татарлар түгел, милләттәшләребез түгел, чит ил кешеләре. Менә мин теге вакытта Казанда булдым, менә шулай булдым. Аларның күп очракта Казан турында мәгълүматлары бар, алар Казан белән таныш, Татарстанның нинди республика икәнен беләләр, аңлатып та торасы юк. Шундый кешеләрне күрү аеруча тагы да шатлыклы әле. Әлбәттә. Илдар Камилович, менә бүгенге көндә инде китап рәвешендә кәгазь китапны тотып укучылар кими бара торгандыр бәлки. Шуңа күрә дә ниндидер яңалыклар, дөнья яңалыклар, инновацияләр турында уйлана торгансыздыр. Дөньяда ниндирәк агымнар бар, нинди алымнар бар дигәндәй. Монда мин сезнең белән килешмәсем, чөнки басма китапның тиражлары элеккечә һәм кимеми, аларның үз укучылары бар. Әмма бүгенге шушы заман таләпләре белән без инде электрон китапларны, без шушы порталда әйткәнемчә 1000 ярымнан артык электрон китаплар бүгенге көндә бар. Әле аудио китаплардан тыш. Шул ук аудио китаплар тыңларга, аннан соң басма китап алырга мөмкинлек булмаса, читтә яшәүче татарларыбызга бит инде аларга да мөмкинлек аны почта аша җиткерү, ул бермә-бер бәясен арттыра. Шуңа күрә интернет аша кирип электрон китапны укырга мөмкинлек булу, ул яхшы әйбер. Шуңа күрә монда инде аудио китапларга килгәндә инде аны инде безнең алтын тавышлы дикторларыбыз яздыра, алар читтә яшәүче безнең милләттәшләребез татар теле бүгенге көндә ничек дөрес итеп яңгырый икән, яңгыраганын белә алалар. Мин шуны да әйтәсе килә, менә мәсәлән ул аудио китапларга килгәндә, аны бер 200-300 ел элек уйлап тапкан булсалар, без бүген ул вакытта ничек татарча ничек дөрес итеп сөйләшкәннәрен дә белгән булыр. Менә Тукайны, Кулгалинны алсак, анда бит инде күренеп тора, бүген күп кенә файдаланмаган сүзләр бар анда. Теге татар телендә сөйләшкән вакытта файдаланмый калган. Элек күрәсең, ул сөйләм стиле сөйләгән вакытта да файдаланганнар. Бездән соң килгән, менә 200-300 елдан соң килгән яңа буыннар, алар бүгенге көндә татар теле ничек яңгыраганын беләчәкләр. Чынлап та шулай һәм Илдар абый үзе дә бит әле шушы китапларны тавышландыручы кеше. Шуңа күрә сезне дә бәйрәм белән тәбрикләйбез, Илдар абый. Илдар Камил, сезне дә шуннан да котлыйбыз, эшләрегез уң булсын, бик игелекле һәм күркәм вазифада. Рәхмәт.